بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت ياسي بولغان الله اسمي билан ихтибарыгызга бүтүн дүнья татарлары конгрессинин башкортстан вакиллиги һәм башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясынын бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Бүген төшеп диңгезгә күп итеп инҗиләр алыйк. Гамәл өчен барысында күңелгә салыйк. Бүген Башкортстан җөмһүрияте Туймазы төбәгендә Тыманак авылында халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче милли сәнгать, канатлы сәнгать бәйрәме. Бүген Тыманак синең җиреңне үбеп дидек дугалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Әһле сөннәт галимнәребез әйткәнчә, милләтсез ватан таркалашак, ватансыз милләт шугашак, сәнгатьсез милләт изеләшәк, дип буйырганнар. Безне бәхетле дә, көчле дә, рухлы да иткән, халкыбызның авыз җәүһәрләренең төбәк ара җыр конкурсы хәерле сәгатьтә изге ниятдә булсын. Ой, ураң суалла бин башыңа, кыяш нурларыннан нуралыдың. Ой, ураң суалла бин башыңа, кыяш нурларыннан нуралыдың. Кыяш нурларыннан нуралыдың. Салкыны чишмәләрдән су алада, кыяш нурларыннан нур алада, салкыны чишмәләрдән су алада. Басма өстендә иелеп су алганы да, бул яулыгын кемгә булгады. Басма өстендә иелеп су алганы да, бул яулыгын кемгә булгады. Той мертән кәләрең шыңлаганда, кем исменә җырлар җырлады. Той мертән кәләрең шыңлаганда, кем исменә җырлар җырлады. Проектны башлаган вакытта без аның һәр елны бит инде камилләшү юлларын эзлибез. Һәм менә быелгы 4нче тапкыр уздырылып килә торган фестиваль менә без башта башлап җибәргәннең мәгънәви ягында эчтәлеген дә һәм гомумән дә менә аерым бер тулы бер хәрәкәткә әйләнәчәк проект икәнлеген дәлилләде. Беренчедән без Башкортстандагы иҗат коллективларын барладык. Алар безнең менә бүгенге көндә 36 коллектив. Ул бик зур сан иҗат коллективлары. Алар әле безнең Башкортстан районнарындагы шушы иҗат үзешен иҗат коллективлары, бу профессиональ коллективлар түгел бит алар. Үзешен иҗат коллективлары, алар менә шушы үзенең эш көненнән соң бөтен гаиләсе белән, әбисе, бабасы, улысы, кешесе менә шушы мәдәният йортында, татар мәдәният үзәгендә бер җыелып, халык авыз иҗатын барлап, өйрәнеп, аны бит әле башта сәхнәгә чыгар алдыннан өйрәнергә дә кирәк. Нинди юланы, гореф-гадәтне җиткерү өчен ул тулы бер хәрәкәт дип әйтер идем мин бүгенге көндә, тулы бер шаукым. Һәм әлеге иҗат коллективларына ни өчен без һәр елны Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан Татарстан Республикасы хөкүмәтенең һәм Бөтендөнья татар конгрессының татар халкының милли үзенчәлеген дәүләт саклау дәүләт программасы эшләп килә. Менә әлеге дәүләт программасына без аерым бер пункт буларак Жырлы Гали фестивалында һәм гомумән иҗат коллективларына милли костюмнарны тегү буенча һәм милли уен кораллары алу буенча аерым пунктны керттек. Һәм менә Жырлы Галидә гран-при яулаган иҗат коллективына инде ул традицион рәвештә без аны тапшырабыз. Чөнки татар фольклоры, татар халык авыз иҗаты. Анда безнең гореф-гадәтләребез дә, йолаларыбыз да, тарихыбыз да, мәдәниятебез дә, телебез дә фольклорда
халқыбыздың кешеуреуші де. Хәм шунсы қуандырды, Камилешу юлы деген вақытта, әлігі фестивалінің ұлы буын, орта буын білен бір реттен ешлерінің бұшке тартылуы. Мен мина шунсы мұхим, біз фольклорымыздың халық ауыз ижатында бүгін береде көрсетілген түрлі юлаларыны, үй көтер юласымы, пішен үстімі, күрюім, хәм башқа юлалар, халқыбызға хас болған. Алар бетінде юмалып бүгінгі күнде ұнытылып бара. Еш буын аны бүгінгі күнде шушы сахнадан ғана көре ала. Міне шушы іште, еш буынға жеткіру ішінде біз тамашашыларға ғана түгіл, әміне шушы ижат коллективларына тартылған ешлеріне де жәліп етебіз. Міне аңсы бік мүхім, хәм ол бүгін бірі де көрінді. Алар өзләре белән бергә оныкларын, балаларын, авылдашларын бу эшкә тарттылар. Нәмсе бик мөһим һәм инде әлбәттә төбәк ара статуска ия булу. Безнең түгәрәк уен иҗат коллективы фестивальләре бар. Без аны һәр елны теге татарлар тупланып яшәгән төбәкләрдә уздырабыз. Быел инде пандемияга булу сәбәпле без аны Казанда оештырачакбыз 30-нчы республика көне алдыннан 30-нчы август көне алдыннан 2 көн дәвамында. Без әлбәттә аларны барлыйбыз. Бүгінгі күнде еліміздің түрлі түбәкләріндегі ижат коллективлары. Хамына әлігі ең күшлі ижат коллективларын шақырған уақытта, әлбәттә есімлікні барлаған уақытта, бізге негіз боларақ нәшуші жарлы ғалі фестивалі тұра. Хаманда гран-пирға ие болушы ижат коллективлары. Дауамлы болсын, бұл іш өзінің актуалігін, кереклігін түрлі яқтап, мәғнәуі яқтан да, іштәлігі яғынан да енді рослады. Хәзер инде безнең бурычыбыз аны дәвамлы итеп, һәр елны камилләштереп, төбәк ара статуска да инде дистәдән артык булган төбәкләрне бушкә җәлеп итү. Урман артында күлләр бар, күл янында гөлләр барлап. Гөл сарғая дип сарғайма, бәлки күрешер көннәр барлап. Сайрай булыбыл, сайрай турмай, талынығы тармақларын дала. Сайрай булыбыл, сайрай турмай, талынығы тармақларын дала. Төнем үтә, сине жаныемына уйлапла. Сайрай булыбыл, сайрай турғай, талыны тармақларын дала. Сайрай булыбыл, сайрай турғай, талыны тармақларын дала. Атманың дағасы алтыны сынса да алдырмайым лан. Яшли сүйген ярларыны, ярларына қалдырмайым лан. Сайрайы бұлыбыл, сайрайы тұрғай, тағыны тарымақларыны дала. Сайрайы бұлыбыл, сайрайы тұрғай, тағыны тарымақларыны дала. Регион ара болып үзгәреп китте. Бу бик тә кирәк ансамбльләр бәйгесе, чөнки монда халык җыела, аралаша берсе белән берсе, яшәешне һәм бер-берсенең тормыш конкурсы белән таныша. Шул ук вакытта үзебезнең татар халкының яшәешен дә күрсәтелә, сәхнәдә күрсәтелә. Һәм хәзер гомумән менә шушы фольклор ансамбльләре алар безнең татар халкының яшәешен тормыш конкурста булганнар юлаларны, гореф-гадәтләрне өйрәнәләр, аларның биюләрен, аларның җырларын, аларның моңнарын, аларның менә яшәгән вакытта нәрсәләр эшләргә тиеш, менә шушы гореф-гадәтләрне безнең изгә салып, бер җайга кайтарып, бүгенге тормышка кайтаручылар булар. Һәм ул бик матур үтә, менә шушы Бабай утары төмәнәк җирлегендә үтә бит инде безнең Туймазы районында. Безне алар каршалалар, озаталар. Һәм инде билгеле Люция Ябировна янында безнең бик көчле команда кызлар бар. Һәм менә аларның ярдәмендә менә бу безнең үткәрелә. Ә инде ярдәм итүчеләр, алар турында инде сүзем дә юк. Бөтен дөнья татар конгрессы безнең ярдәм итә. Һәм шул ук вакытта менә шушы җирлектә яшәүче, Башкортстан җирлектендә яшәүче халык һәм шул ук вакытта аерым кешеләрнең ярдәмнәре белән башкарыла бу. Без инде бик тә рәхмәтле аларга, менә Фәнир әфәнде Галимовка, Люция Ябировнага, үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессына бик рәхмәтле. Һәм менә шушы халык җыелулары булсын иде. Бу бит инде үз билгеләнүдә. Халык үзен үзе таный,
үзіннен үзі жиыла, мында беден бірнеде министрліктар ең, бірнеде дәулет үйішмалары жемеаны. Бұл іштимағы үйішмалар тарафынан өткәрілі тұрған халықының бірдемдік фестивалі бұл. Шуңа да шул хатлы көңілі өте ол, халық бік тіліп қатнаша, халық бік тіліп риза болып мында келе. Олар бетінде өздері табып, өздері юл расходларында, әм өздері әзірленіп, нашу әтіп келелер. Әйінді мені 4-ші ел біздің енді бүтінді Нью Татар Конгресі гран-при олғанларға кейімлер тіктіре. Әм 1-ші, 2-ші, 3-ші орынларға, әм гран-приларға бөләклерін бере. Әм енді мені бұйыл әлі біздің тағы төбәклерден келушілерді болғаш, 2-ші күнні 2-ші бейгі болды бетінде, оларға да бөлекні біздің бүтін Дүния Татар Конгресі әзірлей. Мұны үйіштірушыларға, бүтін Дүния Татар Конгресіне, оққалқақлыларға, төменек жерлеген Нашур Бабай отарының құжаларына, ғымымен қолықтың әзірлеп алып кештер барына да, ерден мүтішілерге барына да бек зор рахмет етесім келе. Исен сау болық, бірге ешік, матур ешік, қолық саны олулар яқыннаша. Мені онда да өзі біздің өз білгіленген татар екен біздің ұнытмасақ еді. Бірге болық қалқым. Жеңушілерге конгресс бірінші гран-при алғандарға күлмәклер тіктіре, сәхна күлмәкләрі бірінші, екінші, үшінші орынға алар енді саллығына бөләкләр берәләр. Ол бөләкләр өз орынында, мына халықтың шушында жиылып, дуслашып, оралашып яшауы, мына ол зор бөлек біздің халық үшін. Біздің кешегінек 4 яшлық балаларды шығыш ясады ансамбля Лейсен деп атала. Тоже халық ижатына бағышланған шығышлары. Менің енді айтасым келе, бірінші жылдарына мен ол ансамбльдерді бик интеге бізлеп табып жидым. Бүгінгісінде олар барса да менің білен, міне 21-ші жылдағына да біздің 3 ансамбль яңадан барлыққа келді. Олар 3 ансамбльнің екісі қатнашты, бірсі даже 3-ші орын алды. Зор оңышлар деп ойлаймын. Белгілі енді конгрессының ярдәмі зор. Барса да рахметлілер,
килгәннәр, җиңгәннәре дә рәхмәтлеләр, җиңмәгәннәре дә рәхмәтлеләр. Безнең халык шушы авылларда яшәгән халык өчен бу зур бәйрәм Сабан туй инде. Бу нигә без 4 ел, 5 ел элек катнаштык шушы Аккалфакка. Люция Яберовна күреп алды да безне шаккатты инде. Бу нинди уникаль костюмнар, уникаль ансамбль ди. Без инде берничә мәртәбә әллә бармаска, әллә йөрмәскә дитә. Ул безне яратып, кат-кат индәшеп, безне көйләп, майлап, җайлап шакырып йөри. Профессиябез төрле безнең. Шулай да менә шушы ансамбль барыбызны берләштерә һәм без нык дәрт белән бу юлы килеп, менә безгә дә хәттә Шәгенәк безнең чыгышыбыз өчен гран-при бирделәр. Әйе, менә бу шир безгә бик нык каршы төште. Шулай да бу ансамбль таралмады. Шундый матур итеп үзенең чыгышын ясап, бүген дә, кичә дә журиларның күңелен яулады. Милләттәшләр, дус яшәдек, бер нәрсә бүлешмәдек. Бик сагындык дустарсызны, бик күптән күрешмәдек. Татар башкорт чуваш мари урыс керәшен бердән. Бердән булып бергә яшик, айрылмый хөмергә. Төрле милләт, төрле телдә сөйләшәбез төрлечә. Әнә шулай матур яшик яттарга сер бирмичә.
Ағым жегірмеге тұлғандар, Өзімнің да күңіл болды сөзіне кізі болғандар. Сұбайлары бігірек әмлі құшлар сайры талында, Сағын сағыз шақырырсыз біз келер біз тағында. Секіріп-секіріп бейім әлі қарап тұрсын барысы. Не қадар шатлық, не қадар қуаныштыр ки бізге жамағат. Халқыбызның бірсі гауһар, бірсі жауһар болған жырларын бүгін күңіл түрібізден хатыр тартмаларымызға салдық. Әйе, Бұлғарның бет дәулеті де, шаһарлары да, ауылдары да жоқ. Ләкин аның жыры, мұңы ғасырлар түпкілінен бүгін келер буындарыбыз алтын нәсілдерімізге ерішті. Көресіз, жидеген ансамблі, жидеген Yıldız, ol bizden kulaklarımızdan yüreklerimizge, yüreklerimizden jiliklerimizge erişti. İhlas ansambilleri türlü tebeklerden kelgenler. Ayı, biz bugün onlarını tınlap, ihlas bilen gamel kılık. Biz bu dünya kınakları deyip dualar kıldık. Çünkü ihlaslık ol maksatlarga erişunin en kıska yoludur. Bugün biz bahtlı, biz bahtiyar deyip, Алух, ватаныбыз Русияда, жәннәт кебек мемлекетибез Башкортстанда, бәхет куяшыбыз балкысын, жиһан кышагында иминлек йылдызыбыз балкысын дип дуалар кылмактабыз. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән имин булып, бик якында күрешүләр тәкъдир әйләсен.